Укучылар, менә минем сезгә шундый соравым бар. Сез Муса Җәлил иҗатын беләсезме икән? Шушы иҗатында, әгәр шигырьләре таныш булмаса да, шушы шигырь юлларында аның шигырьләренең исеме бар. Һәм рәсем белән яраклаштырып, сез шушы шигырьгә исем бирергә тиеш буласыз. Әйдәгез әле карап үтик сезнең белән. Әйдә, Альфира, кычкырып үк әле. Әйт син миңа миллион еллар яшәп, Син бакчалы, күлле, чәчәкле, Күрдеңме тик бер кат үз гомереңдә Мондый хурлык, мондый вәхшәтне? Әйе, нинди, ни дип уйлыйсың шигыреңне? Менә шушы нидә. Мондый хурлык, мондый вәхшәтне, ди. Нәрсә дип уйлыйсың менә? Күрдеңме син, ди. Ничек уйлыйсың шигырь? Сугыш еллары турында. Сугыш еллары. Ә нинди исем бирер идек шушы шигырь юлларына чыгып? Нинди? Вәхшәт. Вәхшәт, дөрес. Менә, вәхшәт икән, чынлап та. Дәвам итәбез. Әйдә, әни, Розалина. Мин, мин кызыгыз Кабыздым. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, Йөрәгем һәм халык кушканны Җырым белән дуслар иркәләдем, иркәләдем. Дусны иркәләдем. Дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Җырларым. Җырларым. Дөресме? Дөрес, беләсез икән. Дәвам итәбез. Әйдә, Алина. Алина. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-берсеннән, ничек болай бер үзе ул кызылдан киенгән? Кызыл ромашка. Кызыл ромашка. Әйе. Әйе, кызыл ромашка. Дәвам итәбез. Әйдә, Илһам. Төн буе улашып якында Иснәнеп йөриләр бүреләр, Бүреләр, аһ, ләкин бүреләр Бу кадәр ук ерткыч түгелләр. Нинди шигырь икән? Бүреләр. Бүреләр, дөрес. Әйдә, ни, Алина. Күрегез никадәр кадерле баланың йокысы да назлы, күңеленә Күңеленә ананың. Күңеленә ананың. Нинди шигырь юллар икән? Менә шунда бар сүз. Ана. Кадерле бала. Бала йокысы. Күрәсең, бала йоклый. Әйдә, әни, Розалина тагын. Җирдә кеше торс Җирдә кеше торса торсын, эз калсын тирән булып, үзе үлсә кеше калсын, мең яшәрлек имән булып. Үзе үлсә эше калсын диде кеше түгел. Нәрсә турында? Рәсемдә дә бар. Имән. Имән икән. Карыйлар, имән кеше. Дөрес. Һәм, әйдә, Альфира. Бик уңган безнең бакчачы бабай, Яше үзенең туксанда бугай. Бакчачы бабай. Бакчачы бабай. Дөрес. Әйдә, әни. Бу шигырь сезгә таныш булырга тиеш. Алина. Кайттыңмы, улым, алтыным, Куанычым минем, актыгым, Карт ананың көмеш чәченә Алтын яше тама батырның. Ана бәйрәме. Дөрес. Әйдә, әни, Илһам. Һәм уйлыйм үзем төрмә нигезен Ватасы иде, сүтәсе иде, Кан каналда итеп Кандала итеп. Кандала итеп хуҗаның үзен Тотасы иде, сытасы иде. Кандала, кандала түгел, кандала нәрсә ул? Беләсезме? Кан эчә торган шундый бөҗәк бар, кандала дибез. Нинди шигырь? Кандала. Һәм, әйдә, әни, Алина. Кайттым, дускай, сиңа аяксыз дип, Каршы Каршы алма алма мине Көрсенеп. көрсенеп, Намус бөтен йөрәк Керсез. керсез кайтты, Шул түгелме Иң чын. иң чын кешелек? Кем турында икән бу шигырь һәм нәрсә турында? Исеме? Сугыш турында. Исеме? Әйе, Аяксыз икән. Аяксыз дигән шигырь. Укучылар, рәхмәт. Хәзер, укучылар, дәреснең эпиграфына күз салыйк әле. Әйдә, Розалина, дәрес эпиграфын укып кит әле. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып, Гомерем мине моңлы бер җыр иде, үлемем дә яңарыр җыр булып. Менә шундый эпиграф сайладым мин бүген дәресемә һәм шушы эпиграфтан чыгып әйдәгез әле бүген дәреснең темасын уйлыйк. Шушы эпиграф эченә безнең тема яшерелгән. Ничек уйлыйсыз, бүгенге тема нәрсә дип атарбыз икән без? Җыр. Җырга бәйле. Менә шушы юллардан алабыз. Матурлык. Матурлык. Ничек? Менә шушы юлларны берсен без тема итеп алырбыз. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә дип алып буламы? Ничек алабыз? Кайсысын? Әйтәсез әле. Моңлы бер җыр. Гомерем минем бүген моңлы бер җыр дип язып куйдык. Беренче. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Җыр. Укучылар, җыр. Җыр белән менә кайчан җырлыйбыз без? Менә татар халкы, без татар. Кайчан җырлыйбыз без? Бәйрәмнәрдә. Бәйрәмнәрдә. Тагы. Җиңү көнендә җиңсәк, әйме, җырлап күңел нәрсә дибез? Җырлап кына йөри дибез. Тагы. Сез кайчан җырлыйсыз? Кайчан? Әйе, кәеф төшкәндә, әйме, гомумән, кәеф юк, күңел моңлана, җырлыйбыз. Тагын кайчан җырлый икән Гәрзәлин абзый? Берәрсен искә Берәрсен искә төшерсәң, һәм молодец. Тагы. Сугышка кергәндә. Сугышка кергәндә укучылар. Әйе, без җырлап керәбез дип. Укучылар, чынлап та, менә бүген без карарга тиешбез. Чынлап та, Муса Җәлилнең гомере моңлы бер җыр икән. Һәм инде җыр, безнең татар халкының бит инде җыры бар, ул нинди? Моңлы, тагын сагышлы, тагын озын көйләр тыңлаганыгыз бармы? Озын, әйе. Укучылар, менә чынлап та Муса Җәлил бит инде моңлы, аның гомере моңлы бер җыр дип алыр идек. Менә аны без соңыннан исбат итәрбез ни өчен. Сез кече яшьтән бит инде аның әдәбиләре белән таныш идегез, җырлары белән. Менә хәзер мин сезгә тиз генә бер уен уйнатып алам. Көйне бел дигәнне. Безнең менә татар композиторлары сезнең алда. Ул Дәүләт Фәйзи, Нәҗип Җиһанов бәлки беркайчан ишеткән дә булмагансыздыр. Менә исемнәрне таныштырасым килә. Рөстәм Яхин, Латыйф Хәмиди, Заһид Хәбибуллин. Болар укучылар Муса Җәлилнең күп кенә шигырьләренә музыка язган кешеләр. Ни өчен икән? Ни өчен музыка яза кеше кеше шигыренә? Онытмаска, тагы. Менә син музыка язырга булдың ди. Менә Муса Җәлилне алгансың. Ни өчен менә аны гына алдың? Искә төшерү. Искә төшерергә онытмаска тагы. Сүзләре матур. Сүзләре матур тагы. Билгеле. Җыр, шигырь үзеннән үзе нәрсә эшләп тора? Җырлап тора укучылар. Менә тыңлыйк әле. Мин сезгә килеп тыңлатам. Ә сез бу җырлар сезгә таныш кече яшьтән. Кайсысы дип уйлыйсыз? Сәгать суга? Дан-дан. Әйдәгез әле, бергә җырлап карыйк. Сикереп тордым ара, күрә эшләр кара, Сарымсыңда калган шул йокыга кара. Күзеңдә калган шул йокыга кара. Хәтта монысын тыңлап карыйбыз. Кайсысы дип уйлыйсыз? Карап песи, әйдәгез әле, хәзер бергәләп җырлап карыйк. Хәзер. Әйдәгез бергәләшеп.